Әгүзе билләһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмилләһир рахманир рахим. Минем беренче уразам. Мин үзем ишле гаиләдә, алты балалы гаиләдә үстем. Минем э, дүрт апа, ике малай без, дүрт кыз, ике малай без. Без э, ураза тота башлаган вакытта үзебез дә аңламыйдыр идек, нигә э, әбиләребез, әниләребез уразага торган вакытта алар нәрсә ашыйлар икән, алар нинди тәмле ризык ашыйлар икән дип шулай аларның ризыкларына кызыгып торадыр идек. Ул вакытта 3-4 яшьлек балалар инде без. Алар да безнең шикелле ифтарлар да үткәрәләр иде. Ифтарлар ашына, э, токмачлы ашларга омлетлар кыздырып, шулай ашларны төрләндерәләр иде. Ул вакытта ризык э, э, бик төрле булмаган заманнарда инде бигрәк тә шикәр зур Таш кебек шикәрне ваклап балаларга биргән вакытларда, әйме, ул безнең өчен шундый бер э, кызык, шундый бер хәзергечә әйтсәм инде күркәм бер бәйрәм шикелле буладыр. Ул вакытта вот шикәр ваклап безгә э, чәй эчәргә биргән вакытларда и аларның ашларына кызыгып, уразаны аңламыйча Нәрсә икән, нигә алай шулай иртә белән алар торалар икән дигән бер уй белән торадыр идек, без үзебезне белмәгәндә. Аннан соң инде алар сөйләшә башлагач та, менә шулай ураза дигән э, вакытларда без инде чын уразага керә, керә идек. Ул үз менә э, абыстаебыз әйтмешли, ул заманнарда э, үзеннән-үзе ураза тотылган инде ул. Үзеннән үзе шулай бит. Особенно менә кышкы, мин хәтерлим кышкы көннәрне, кышкы көннәрне җыелышып, ифтарлар үткәреп, э, кичке ашларны шулай тәмле иттереп ашаганнарыбызны. Ул ашның тәмлелеге менә бу токмач ашына омлет э, салып ашау бүгенге э, бүгенге көндә үзенә күрә бер ниндидер бер булмаган әйбер кебек тоелыр иде, әйме? Ә ул вакытта бик кыйммәтле, бик затлы аш булып саналган бит инде. Э, шул бала э, балик булмаган 4-5, 6 яшьләрендә. Э, бабабыз минем безнең без белгәнче үк үлеп киткән иде. Әбиебез әбиебез уразалар тотканга, әбиемнең уразаларына кушылып, уразага кергәнебезне хәтерлим. Ул уразаларыбызны көне буе тотмасак та, ураза тоттык дип мактанышып балалар белән, э, э, семьялар белән э, күршедә дә унар бала буладыр ие, алтышар, сигезәр бала буладыр ие. Алар белән урамга чыгып, алар белән сөйләшеп, мин бүген уразада булдым дип мактанышып сөйләшәдер идек.